Гөлфия ханым, әйтегез әле, менә шушы милли хисләрне үзегездә ничек уяттыгыз? Бу бала чактан киләме? Әллә инде укуларыгыз нәтиҗәсеме бу? Юкка шулбарна мин язарга өйрәндем. Диплом эшен эшләгәндә. Миңа калса, хатын-кызларыбызның иң беренче күзләре нәкъ менә шушы визәне әйберне төшкән. Любой менә базовый киемне ул шу кадәр статусны күрсәтә. Балкып китә инде әйберләр. Менә монда техникалар гына аерыла. Менә бу инде элеккерәк техника. Һәм менә бу поджелудочный печеньларны биш каплап, шулай итеп ул основной органнарны каплап хатын-кызны саклый. Сезнең анда шундый тар гына хәситәләр дә бар. Менә алар нәрсәсе белән аерыла? Ансы уже стилизованный. Без бит инде милли бизәнә әйберләрен халкыбыз күбрәк куллансын иде дип телибез. Ничек уйлыйсыз, менә бүгенге көндә алга китеш бармы? Кем арзанрак эзли, ул бит инде шул арзанракны үзе таба. Хәерле көн, безнең яраткан кадерле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да күтәренке, матур, язгы кәеф теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Белсен ерак бабайларның ничек итеп көн иткәнен, ни икәнен, ни шикәнен, нинди уйлар, нинди моңнар безгә калдырып киткәнен. Милли бизәнә әйберләрендә халкыбызның бай тарихы чагыла. Бүгенге тапшыруыбызда милли эшләнмәләр турында сөйләшербез. Студиябезнең кунагы танылган дизайнер Гөлфия Шәйдуллина Билалова. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көннәр. Сезне күрергә без бик шатбыз, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәнемчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Гөлфия ханым, әңгәмәбезгә күчкәнче сюжет карап битәргә тәкъдим итәм. Ул инде сезнең хакта булыр. Һәм шул рәвешле тамашачыларыбызны сезнең белән якыннан таныштырырбыз. Игътибар экранга. Студиябезнең бүгенге кунагы Гөлфия Шәйдуллина Билалова Рынбур кызы, дизайнер, милли изүләр, калфак һәм хаситәләр тегүче, татар хатын-кызларының һәр чак бәйрәмчә зауклы киенүләрен тәэмин итүче. Гөлфия Баштавыш шәһәрендә һөнәри лицейда кисеп тегүчегә укый. Соңрак дизайнер һөнәрен үзләштерә, югары белем ала. Тора-бара Гөлфияның тормышында бәйгеләр күбәеп китә. Этномодада икенче, Александр Васильевның Идел буе сезоннары фестивалендә беренче урынны яулый. Соңрак Русиядәге мөселман киеме буенча иң яхшы яшь дизайнер исеменә лаек була. Эшләре татар яшьләренең бөтен дөнья форумы кысаларында күргәзмә сыйфатында күрсәтелә. Рөстәм Миннехановка да тәкъдим ителә. Гөлфияның уңышлары байтак әле, барысында тиз генә санап чыгам димә. Тик шунысы хак, аның хезмәтләренә сокланмый мөмкин түгел. Менә шундый милли җанлы һәм бик талантлы шәхес бездә бүген кунакта. Гөлфия ханым, әйтегез әле, менә шушы милли хисләрне үзегездә ничек уяттыгыз? Бу бала чактан киләме? Әллә инде укуларыгыз нәтиҗәсеме бу? Бу тәрбиядә, әлбәттә тәрбиядән дә, тәрбиялектән. Но минем шыракта белемнәр уятты менә шу милли хисләрне. Әле ул вакытта институтта укыйдым. 3нче курста минем укытучым задание бирде. Әйдә, син конференциядә катнаш, менә үзеңнең милләт темаңны алып, милли күлмәкләрең турында сөйләп, ул тема белән әле бер кешедә чыгыш ясаганы юк. Әйдә, шуның белән конференцияга заявка бирәбез дип. Шулай итеп, задание биреп, мин милли темасына вообще күмелдем. Шул кадәр шундый киреп киттем, шундый кызык икән. Һәм алдагы елларны, анасын 4нче курста да, 5нче курста да уже үзем заявка биреп, мин тагын менә шул тема белән тик шигу буенча шулай итеп катнаша башладым. Шулай итеп хисләр уянды.
Білімнер уятты деп ойлаймын. Ondan соң бит әле сез менә әлеге моторлыкларны җитештереп кенә дә калмыйсыз. Үзегез дә аларны көндәлек тормышта яратып кулланасыз. Монысы инде тагын да сөенечле дип әйтәсе килә. Менә гадәттә күп кенә дизайнерларыбыз нинди дә булса бер юнәлешне алалар да шуның буенча гына китәләр. Менә сезнең очракта инде алар бик күп. Менә монда да күреп торабыз, калфаклар да бар, изүләр дә бар, яка чылбырлар да бар, һәм башкалар. Һәм әйтергә кирәк, буларның бит инде һәрберсенең үзнешкәлеге, үзенчәлеге дип әйтергә кирәк. Менә ничек барсында өйрәнеп бетердегез? Ничек барсында үзләштердегез? Бу постепенно булды инде. Нәрсәдән башладыгыз? Иң беренче мин бит закройщик, мин дизайнер одежды, иң беренче минем тегү эшләре иде. Күбесенчә мин тегә идем. Аннан соң менә тегү киемнәрне нинди милли Башта киемнәр тектегез, шулай бит? Башта киемнәр тектем, Аннары менә инде киемнәр янына калфаклар, түбәтәйләр ясарга өйрәндем. Ул минем любопытство инде. Берсен сорап та тора бит. Һәм клиентлар да шундый рәхмәт аларга килеп, "Мондыйны ясыйсызмы? Мондыйны ясыйсызмы?" Ничек ясап карамаска? Ясап карыйм әле дип шулай итеп уянып китәм инде. Хисләр дә уянып китә. Интересно булып китә. Шулай итеп алкаларда ясарга өйрәндем. Аннары менә яка чылбырны мин ясарга өйрәндем диплом эшен эшләгәндә. Менә син диплом эшен алдың диләр миңа укытучылар. Анда бит татар хатын-кызлар шундый авыр, матур алтын, көмеш бизәкле әйберләр кигәннәр. Син аны каян аласың? Аның бәяләрен беләсең бит инде үзеңдә. Синең диплом эшең. Шунда менә мин бик озак уйладым. Берничә ай киткәндер менә шу ничек аны үз көчем белән эшләп чыгарга. Менә шулай итеп уянды менә бу техника, менә бу форма. Димәк, монда барсы да кыйммәтле затлы ташлар, шулай бит? Ташлар, Менә мин ювелирный магазинга барайдым да. Тамашачыларыбызга да күрсәтик әле. Миңа калса, хатын-кызларыбызның иң беренче күзләре нәкъ менә шушы визәне әйберенә төшкәндер, чыннан да искиткеч. Һәм аларның тагын берсен алып килгәнсез, бәлки анысын да күрсәтеп бетерсез. Әйдәгез. Аны әзгенә кечерәк размеры. Булары инде яшьрәк кызлар өчендер, әйме? Нәрсәсе белән аерыла? Юк, яшьрәк түгел. Барысы да кем тели шуны. Бу просто әзгенә кыскарак, бу әзгенә озынрак. Шайтып. Бу инде һәркемнең теләгенә минем аны яшь кызлар дип әйтмим. Күбесенчә аны менә ханымнар миңа тәкъдим итә, заказ бирәләр. Миңа калса, менә әлеге яка чылбыры, теләсә нинди күлмәкне һәм шул ук вакытта классик костюмны затлырак итеп күрсәтә торгандыр. Менә көндәлек тормышта да. Любой менә базовый киемне ул шу кадәр статусны күрсәтә. Балкып китә инде әйберләр. Менә безнең бит инде бизәкләр дибез. Бизәкләрнең берсе ул инде әлбәттә ләлә чәчәге. Менә аның хакында да сөйләшеп бетәсе килә. Ни өчен татар халкы нәкъ менә әлеге бизәкне зурлый икән? Бу инде табигать белән дә бәйледер, шулай бит? Табигать, матурлык, табигать һәм ул мусульман якларыннан да бит инде күбесенчә менә үсемлекләр, яфраклар, темасын алганнар. Мин дә инде үземнең эшләре буенча менә карарга була. Күбесенчә инде яфраклар, үсемлекләр, сирәгрәк чәчәкләрдә очрый. Менә монда да ләлә чәчәкләре шулай. Менә бу тюльпаны есть стилизованный. Минем үземдә дә алкам тюльпан. Субханалла. Искиткеч матурлык. Менә монда безнең берничә төр калфаклар да бар бит әле. Аларны да тамашачыларыбызга күрсәтеп үтик. Менә тарихтан билгеле булганча, башта инде бездә беренче калфаклар зуррак размерда булган, шулай бит? Менә хәзерге вакытта аларның күпкә кечерәк вариантлары пәйда булды һәм алар бик популяр дип әйтергә кирәк. Менә монда берничә төр, шулай бит? Алар бер-берсеннән нәрсәсе белән аерыла? Монда размер белән генә аерыла. Моны күбесенчә яшьрәк кызлар заказ бирәләр, һәм күбесенчә ханымнар. Шул ягы белән, әйеме? Һәм бездә мондыйлар да бар, шулай бит? Бу калфаклар инде күбесенчә менә теге городский татарки дип ниләр. Шәһәр. Шәһәр татар кызлары ирткәннәр.
Менә монда техникалар гына аерыла. Менә бу инде элеккерәк техника. Монда объемный вышивка под жемчуг. Вот с настилом аның içinde тагын вата, башта вата белән форма ясала. Аннан соң инде өстән бисер белән тотырла. Һәм монда тагын бер үзенчәлекле калфак бар, шулай бит? Әйе. Монысына аерым тукталып битәргә кирәктер. Монысы азрак сөекле композиторыбыз Сара Садыйковның калфагын хәтерләтә кебек, әйме? Менә мондай калфакларга бүгенге көндә ихтыяҗ бармы? Ихтыяҗ бар, тик әзрәк инде. Менә бунысы инде размер бәләкәйрәк, бу нәни кызларга, бәләкәй кызларга. Ну менә бу ел миңа зур шундый менә элекке калфакны заказ бирделәр. Бик кызык булды аны ясау. Олар инде күбрәк төрле чыгышлар өчен, чыгышлар өчен, менә бу ансамбль, алар менә шайтып Самарский областан заказ бирделәр. Алар инде менә ансамбль белән шуңа күрә 8 штук ясарга туры килде. Зур калфаклар. Субханалла. Оннан соң бит әле соңгы елларда без еш кына хәситә сүзен ишетә башлады. Бу инде онытылып бара торган бизәнә әйберләребезнең берсе. Шулай бит? Хәтта әле фильмда төшерелде. Менә аның үзенчәлеге хакында да сөйләп бетсәгез иде. Менә ул хәситәне дә мин иң беренче ясап карадым шул диплом эшен эшләгәндә 2015 елны. Анда асыл ташлар кулланганнар бит инде һәм ул значениесе бик зур. Ул минең хәситәнең шул информация эзләгәндә, менә диплом эшләре, конференцияга мин шунда аптырап, тагын да уважение артты инде шул киемнәргә, шул хәситәгә. Чөнки аның основной смысл саклау, хатын кызны саклау. Һәм нигә ул именно левый яктан булган? Аның легендасы да бар инде. Правый якта фәрештә утыра, яхшы сүзләрне, яхшы эшләрне ясап бара. Менә шуңа күрә левый яктан. Бу мансы мифология. На самом деле менә ул левый яктан, ул йөрәкне каплап, һәм менә бу поджелудочный, печеньне бик каплап, шулай итеп ул основной органнарны каплап, хатын кызны саклый һәм хатын кызны сәламәтлеге өчен, аның энергиясе читкә таралмасын өчен, үзендә булсын һәм үзенең гаиләсенә кирәк менә шундый саклау өчен. Менә бит ничек кызык икән. Аның тәрҗемәсе бик зур. Менә аның формасында, элекке формасында карасаң, ул монда нечкәрәк, ә монда ул зурайып китә. Менә шундый булган. Оннан соң мин сезнең социаль челтәрләрегезне күзәтеп бардым. Сезнең анда шундый тар гына хәситәләр дә бар. Менә алар нәрсәсе белән аерыла? Ансы уже стилизованный. Ул менә даже историyaдан да карасаң, тарихтан. Анда бит башта шул зурларны ясаганнар тукымада шигеп, аннары инде ювелир эшләре кулланышка китте. Анда инде уже ювелирлар менә шундый бәләкәй генә одинаковый звенолар ясап, шундый хәситәләр уже ясый башлаганнар. Мин дә инде шуңа карата үзем дә ясап карадым. Димәк, моделлары күбрәк матурлык өчен. Менә Гөлфия ханым, чыннан да эшләрегез искиткеч матур һәм чыннан да аларда ничектер күңел җылысы, ярату хисләре, ихласлылык сизелә. Хәтта сезнең тавышыгызда да чагылышалган бу. Субханалла дип әйтәсе килә. Менә тагын шунысы кызыклы, бүгенге көндә менә шушындый юнәлештә эшләүче дизайнерлар үзара аралаша микән? Фикер алышу барамы? Тәҗрибә белән уртаклашу? Белмим, барамы икән, юкмы икән. Менә минем очракта мин дизайнерлар белән бик аралашмыйм. Менә шулай. Һәм аларның нәрсә, кем нәрсә эшли икән, мин карамыйм. Ул менә минем 19 елны башланды, менә шулай мин үземә нәтиҗәгә килдем. Мин кеше нинди эшләрне эшли, минем конкурентлармы, анда ул минем коллегалармы, мин аларны карамыйм. Минем үземнең менә нәрсә күңелем сизә, нәрсә йөрәгем сизә, шуны эшлим. Һәм минем клиентым ул миңа киләчәк. Бар ул менә һәрбер кешенең, һәрбер мастерның үзенең клиенты бар. Шулай итеп, үземнең направлением белән, үземнең ничек сизәм, шулай итеп алып барам эшләремне. Күңел кушу буенча. Без бит инде милли бизәнә әйберләрен халкыбыз күбрәк куллансын иде дип телибез. Ничек уйлыйсыз, менә бүгенге көндә алга китеш бармы? Бар. Калфакларда сизелә шулай бит.
колфаклар менә изүләр күбесенчә. Хәзер күп популяр китте менә шундый алкалар. Чөнки менә бөтен кеше колфак киеп эшкә бармый бит. Ә алка нигә? Киергә дә китергә. Шулай итеп киеп баралар. Шулай итеп үсеш бар дип әйтәм. Шулай да инде менә күбрәк аларны без фотосессиялар вакытында кулланабыз. Шулай бит төрле бәйрәмнәр өчен, төрле бәйге фестивальләр өчен. Менә ул менә даже хәзер яңа популяр, чтобы популяризировать менә шул эшләрне, мин менә шундый услуга кертеп җибәрдем. Стилизация национальных образов. Ул минем яңарак кына менә башланды бу эшләр. Чөнки һәрбер кешедә дә возможность юк менә шундый затлы, дорогой, кыйммәтле украшенияларны сатып алырга. Шулай бит. Ә кемнеңдер бәлкем хыялы бардыр. Менә шуны киеп карыйсым килә. Ул ничек миңа килешер микән ул? Ничек аны нинди хисләр уяныр икән? Менә шулай итеп, шундый стилизация образов дигән услуга белән алып барам. Кеше миңа килә, мин аны полностью под ключ образ ясап, төшереп бирәм, һәм менә шундый воспоминаниялар калдыра кешегә кала инде фотосессиялар белән. Һәм ул үзен алдан күрә, әйме? Бәлки киләчәктә инде көндәлек тормышта да шулай киенеп йөри башлар. Менә шуннан да милли эшләнмәләр алар бит инде бәя ягыннан кыйммәтрәк бара. Менә бу сатып алучыларны бик куркытмыймы? Ничектер арзанрак тукымаларга мөрәҗәгать итәсегез килмиме? Менә кем арзанрак эзли, ул бит инде шул арзанракны үзе таба. Ул күбесенчә машинная вышивка. Машинная вышивка или что-то вот что в потоке инде массовый. Ә минем эшләр ул бит инде күбесенчә уникальный эшләр. Мондый эшләрне, мин очратканым юк. Кем арада дизайнерлар арасында. Һәм миңа инде күбесенчә менә шул зарубеждан заказлар бирәләр. Милли җанлы кешеләр, кемнәр бик нык итеп үзенең милләтен, үзенең менә туган илен сагынып, миңа җибәрегез әле. Шулай итеп тәкъдим итәләр. Искиткеч. Гөлфия ханым менә шушы көннәрдә генә безнең хәбәрчебез сездә кунакта да булып кайтты. Ул әзерләгән сюжетны да карап итик әле. Игътибар экранга. Декрет ялындагы яшь әниләрнең күбесе бәйләү, тегү-шигү кебек эшләргә тартыла. Гөлфия ханым да 2 яшьлек улын тәрбияли. Ләкин кул эшенә ул мәктәп елларында гашык булган. Аннары шушы өлкәдә 10 ел дәвамында белем алган. Минем аңлавымча, син күбрәк калфаклар тегәсең һәм изүләр әзерлисең. Хәзерге вакытта мин инде күбрәк аксессуары, менә татар образларга элек киемнәр тегәйдем. Бу бик вак эшкә охшап тора. Бисерларны тегеп бетерү, чигеп бетерүгенә дә үзе бит инде нинди авыр хезмәт. Күпме вакыт таләп итә бер изү мисал өчен һәм бер калфак диек. Менә миннән гел шуны сорыйлар. Ә мин бит вакытны санамыйм. Чөнки мин үзем эшемне бик яратам. Менә эшне нык итеп яратканда сиңа не жалко. Лишняя минута, лишний не жалко. Мин аны төнлә дә эшлим, чөнки мин аны яратам. Бала йоклаганда яки бала белән ирем урамда йөргәндә тиз генә яраткан эшемне утырам да эшлим. Гөлфия тукымаларны сайлауга аеруча да таләпчән. Тотып карап, сыйфатын бәяләп, төсен бик сайлап кына ала ул. Бүген дизайнерның изүләрен Сидней, Нью-Йорк шәһәрләрендә дә кияләр. Сиңа кызлар мөрәҗәгать иткәндә, миңа изү эшләп бирегез әле, тегеп бирегез әле дигәндә, алар үзләренең күз алларын сиңа җиткерәләрме, әллә инде бу синең импровизациядәме, синең заугыңа туры килеп эшләнгән әйберләрме бу? Алар әйтәләр, сез нинди әйбер эшләсәгез дә бөтенесе дә матур. Миңа менә кешедә булмаган, менә то, что ранее вы не делали. Менә шундый әйбер кирәк. Мин күбесенчә язам да, тырышам да әйтергә, мин не повторяюсь. Сабан туйларга, никах туйларына, тагын бик күп мәҗлесләргә милли җанлы кызлар изү киюне хуп күрә. Шунысы сөендерә. Милли продукция җитештерүче дә, аны сораучылар да байтак димәк. Менә бүген дә тапшыруыбызга сез изүләрегезне алып килгәнсез бит. Алар белән дә танышып үтик әле. Кайсынан башлыйк? Менә бу комплекттан башлыйк. Менә без бархаттан чиктек, монда канителдә кулланылган, речной жемчуг кулланылган, һәм инде бахрама. Искиткеч һәм алкалар белән бергә бара торган шулай бит. Бу комплектны ясадым инде, алкасы да бар, һәм калфагы да шул бер комплект.
Монсына күшик. Монсын инде мин үзем өчен ясаган идем. Яңа менә бала тугач декреттан соң менә аны кирәкле әйбер. Бик кирәкле әйбер дип әйтәсем килә. Минем күлмәгем бар иде. Менә шул как раз таки менә аны шайтып кулланганнар. Баланы ашатырга, имезергә, менә шул вырезны каплар өчен шайтып изүләр ясаганнар, бизүле. Менә мин дә шулай итеп үземә күлмәк тегеп, шундый изүдә ясап куйдым. Һәм безнең тагын берәү бар. Монсы инде күбрәк бәйрәмнәргә туры килә бугайымы? Әйе, монда инде тукмасы үзе ни? Бик үзенчәлекле. Үзенчәлекле. Шулай ук милли орнаментларыбыз төшерелгән әйме? Шуңа комплект итеп ана калпак ясадым. Калфакны да тагын бер кат күрсәтик. Чыннан да искиткеч. Булары бит инде безнең тышкы изүләр, шулай бит? Безнең хатын-кызларыбызның эчке изүләре дә булган. Менә андыйлары кайсы ягы белән аерыла? Эчке изүләр аларны алай бизәмәгәннәр. Һәм ичке изүләр алар булган бик йомшак тукымадан. Чөнки ул тәнгә терәлеп торган булган. Менә аларны күрсәтә алмыйм, чөнки мин андыйларны ясамыйм. Хәзер аны бик ясамыйлар бит инде. Хәзер аны функционале китте. Чөнки хатын-кызларның киемнәре бөтен нәрсәне каплый кирәксә. Менә ул вакытта инде каплар өчен ичке изү кигәннәр. Менә Гөлфия ханым, ни кызганыч, тапшуыбыз инде ахырына да якынлашты. Әле аралаша гына башлаган идек, вакыт бик тиз үтеп тә китә. Без инде сезгә Алла табада эшегездән шулай рәхәт хисләр алып, илһамланып эшләргә насыйп булсын дигән теләктә калабыз. Эшләрегез уң булсын. Һәм сезнең кебек яшьләребез булганда, миңа калса киләчәгебез матур һәм өметле булыр. Һәм үткәннең җәүһәрләре буыннан буынга тапшырылыр. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Рәхмәт сезгә. Тагын бер кат уңышлар телим. Сау булашабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, төгәл бер атнадан очрашырбыз.